Сәлем, малайлар һәм кызлар! Эфирда ТМА программасы, аның алып баручысы мин диджей Гиляс. Афәрин, Елена, афәрин. Хәзер бир миңа бу минеке. Икенче кабат кыска җыйнап. Оштырып тора мине, пожалуйста. Күпме? Биш. Нәр җидәйде. Ярак? Сөйләштек. Сөйләштек. Аңа вообще икебез бергә чыгырбыз. ТМА программасында 3 август, кичке сәгать 10. Кунакта Ленар Гилязов. Арамый калма.